Котлыйм! Беренче эш көнең белән, ялдан соң. Сабан туйлар гөрләде. Астагфирулла. Минем сәләткә килеп эләгүемә 20 ел узды бит. Иң яхшы ял балалар өчен ул чынлап та авылда әби-бабай янында үткәргән җәйге вакыт. Сәлам, сәлам, дуслар. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Ни хәлләрдә сез? Ару гынамы сез? Бу э, Барчасы белән дә булды бит инде, әйме? Юк, монысы ару гынамы сез? Юк, керәшенчә булды. Ә, керәшенчә, әйе. Чувашча беләсез ничек була? Ничек була? Авани, лаек. У, а ухмах. Ухмах дурак дигән аңлата инде. Син шундый әйберләрне ни исеңдә калдырасың, әйме? Мин истә калдырмыйм шундый. Сүзләрне өйрәнгән булам да. Күпме ничәмә ничә еллар монда чуаш күршеләребез дә булды, монда керәшен дусларыбыз да булды. Юк, ансы шулай, үзендә. Марилар да, чуашлар да, бөтенесе бөтенесе бергә. Миңа инде теге чуаш блогерлары да исәнләшергә, сөйләшергә әзмәс кайбер сүзләрне өйрәткән, и барыбер истән чыган икән. Менә ухмах дигән әйме чуаштан алынган ухмах. Ахмак дигәнне аңлата. Ухмах. Ничектер менә авазлар ни ошаган, әйме барыбер. Охшаш, охшаш. Без алар бит төрки группага керәләр. Әлбәттә, әлбәттә. Ләкин Ладно. Димәк, Кәштемнәр охшаш. Мин сине һаман бүлдерәм дә һаман бүлдерәм. Җәй шундый рәхәт, рәхәт вакыт, әйме? Ләкин әле безнең җәй менә табигатьнең иң гүзәл чорыннан, чорына керүеннән бигрәк, әле без әле төрле матур истәлекле һәм күркәм көтеп алына торган бәйрәмнәргә бай, шулай бит? Әле генә Тукта әле, тукта, тукта, тукта. Котлыйм! Ничек? Беренче эш көнең белән, ялдан соң. Әйе, онытылып китте. Монда котларга кирәк микән соң, әллә әз генә генә нитергә кирәкме? Чыктыңмы инде? Я, алай түгел, котлыйм, не, нәрсәгә? Мин сине теге күрүемә шатмын, шуны әйтмәкче идем. Син нәрсәләр диде, әллә син уйлый башладың. Ансы шулай, шулай, взаимно, миндә дә взаимно дип әйтик әле. Взаимно татарчасы ничек була? Кстати. Мин дә шулай. Мин дә шулай. Димәк, әле генә безнең Татарстаныбызның төрле районнарында Сабан туйлар гөрләде. Сабан туйлар әле тәмамланмады. Болай дип, болай дип әйтсен. Сабан туе аерым. Ә, безне карыйлар икән диеп язырсың соңыннан. Әйе, әйе. Андый әйберләргә игътибар итүчеләр булуы бигрәк тә күңелле. Ул чынлап та хата бит инде, ул әйме? Еш кына сабан туйларда сабан туй дип язып куялар. Сабан туй дигән сүз юк ул татарларда. Сабан туе. Әйе. Менә шул, дуслар, шуны исегездә калдырыгыз. Нәрсәнең туе? Сабан Сабан туе. Язгы кыр эшләре тәмамлану бәйрәме. Димәк, безнең бит әле 24 июньдә Алла бирсә Казан Сабан туе узачак. Бу инде Татарстанныкына нокта куячак инде. Гомумиләштереп нәтиҗә ясап инде. Бу соңгысы бит инде Татарстанда, Рәсәйдә. Нәкъ шулай. Шулай дип уйлыйм инде. Һәм, һәм, һәм безнең әле Сабан туйдан 4 көн узуга әле бик матур дини бәйрәме бездә булачак бит әле 28 июньдә Корбан бәйрәме узачак. Корбан гаете, иншалла, Алла бирсә. Шуңа күрә әле кайчан гына хәтерлисеңме, бер ай буе ураза тоткан иде безнең бөтен мөселман дин кардәшләребез. Инде аннарысын бит инде ураза гаетен бәйрәм иттек. Һәм менә ниһаять санаулы гына көннәр калып бара безнең Корбан гаеттән билгеләп үтергә дә. Нәрсә дип әйтәсем килә, гомумән, июнь безнең менә шундый истәлекле, матур бәйрәмнәргә бик бай булды быел. Әйе, булачак әле. Әйе. Булачак та, әйе. Вакыйгалар бар, чаралар уздыралар, шуңа күрә без барысына да әзер. Шундый матур бәйрәмнәргә инде. Безнең балаларга кагылышлы тема дип әйтүем инде. Мәсәлән, мин әйтәм, хәзер җәй башланып китте. Лагерьлар сезоны башланып китте бит, әйме? Әйе. Мин үз балаларым турында хәзер әйтәм. Минем бала, минем өлкәне лагерьга барачак. Алла бирсә. Алла бирсә, я. Мәктәп яны лагеремы бу? Бу мәктәпнеке түгел, бу шунда җирле инде, әйме? Җирле лагерь, мәктәп, мәктәпнеке түгел инде. Ләкин мәктәп, әйе, ләкин мәктәп тәкъдим итә инде, әйе. Бу тимер юл шуның шуның белән бәйле инде. Без бит инде Юдинда яшәгәч, безнең шул тематикасы бер инде, тимер юл белән бәйле. Менә мин нәрсә әйтмәкче идем. Хәзер юлламалар Мин шаккаттым юлламаларга. Әгәр дә менә игътибар итсәң, әйме, 15 меңнән башлана. Бу ничә көнгә бу? Бу ике атналык. 15 көнлек, 15 көн, ике атна дип әйтик инде, әйе, 14 көн инде. 15 мең бәясе. Мин каядыр югалып калдым бугай, әйме, каядыр нәрсәдер югалттым. Мин хәтерлим, Юллама бәясе 5-7 мең ие. Ну, максимум, максимум бу инде теге ни блатныйларны 12 меңгә кадәр менәдер ие. Хәзер менә син уйлап кара, әле 15 меңнән башлана. Без бер топ ясадык монда, безнең каналда чыкты. Әйе, без э, бу топны, бу топның беренче өлеше генә, чөнки безнең Казанда, Татарстанда лагерьлар бихисап. Шуңа күрә э, аның икенче өлеше дә чыгачак. Ничек кенә булмасын, ул әз генә генә һәрбер ата-ананы куркыта торган әйбер бит инде, әйме, анда бит инде балалар булган җир һәрвакытта да куркыта. Аның куркынычсызлыгы, әйдә монарк нинди булыр икән дип әйме? Бу бик җаваплы эш. Әйе, тәрбияле кешеләр килер микән анда балаларны карарга, җаваплы кешеләр булыр микән? Әллә үзләре дә яшьлек чорында балалыкларын, балачакларын бик җүнләп күрмичә, хәзер инде менә әйдаман булып, шунда рәхәтләнеп, көн ачып, күңел ачып йөрергә теләүчеләрне генә алалар микән анда? Менә мондый мәсьәләләр бик куркыта, чөнки һәрбер һәрбер ата-ананы да куркытадыр дип уйлыйм. Менә шул лагерь бит инде ул теге баланы каядыр бирдең дә ике атнага оныттың түгел, нәкъ менә анда синең балаң белән шөгыльләнсеннәр иде, ул анда яшьтәшләре белән аралашып үзенә нинди дә булса теге аралашу тәҗрибәсе алсын иде һәм гомумән барча куркынычсызлыклардан, авырлыктан сакланып торсын иде һәм нинди дә булса тәрбия алсын иде дигән максат теләк белән җибәрә һәрбер ата-ана баласын лагерьга. Менә шушы Мәсьәләләр, бу сораулар катгый контрольдә тора микән? Менә мине иң борчыган сораулар шул. Типичный хатын-кыз инде. Инде нәрсә дисәң дә, ханым миңа бөтенесе дә сөйләп бирде. Юк, җибәрмим, чөнки анда аш бу инде ни, теге Син аны, иә, син аны үзең уйладың, әй бит. Не, не, монда мин андый сүз әйтмәсәм дә. Мәгънәсе ниндирәк әле? Ашатмаячаклар, әле бер үзе йөзәчәк, шунда юынмаячак, аның артыннан әйдәмәннәр. Юк, Карале, не, мин менә мәсәлән, мәсәлән, Гүзәл, мәсәлән, минем кебек әйдәмән булса, менә балаңны, җибәрер менә белә торып, о, син икәнсең, җибәрәбез. Ха? Мин бит ничәмә ничә еллар буе әйдәмән булып эшләдем, ә? Әлбәттә. Ха, мин, юк, мин дөресен генә әйткәндә, Сәләттә 5 ел буе эшләдем. Әйбәт, Бу подряд. Әйе, подряд һәм ни, менә урталарында әле ни, язгы сессияләр, көзге сессияләр, әйдәманнар мәктәбе, ну, бер 20-гә җыела инде. Гомумән, Астагфирулла. Тәүбә диясе килми, тукта әле. Бу 2023 ел бит, әйме? Әйе. Минем сәләткә килеп эләгүемә 20 ел узды бит. Менә бит. Төгәл 20 ел, 2003 ел Рухият, Сәләт Рухият Әлмәт. Мин әйдәман булып эшкә урнаштым Сәләткә. Һәм балалар, һәм балалар зекәнәгать калдылар, дип уйлыйм инде. Чакырттылар бит, икенче елга чакырттылар бит, өченче елга чакырттылар бит, дүртенче елга чакырттылар бит, бишенче елга чакырттылар бит. Әби бабай бар бит әле, дәү әти, дәү әни бар бит. Менә мәсәлән, мин э, шул теге э, җәйге лагерьларны санап киткәч тә инде, не, тематика. Мәсәлән, мин Кама Аланы бистәсендә яшәдем, әйме? 87 елдан бирле әйме, 2001 елга кадәр әйме. Ләкин менә мин э, Кама Аланының җәен бер дә хәтерләмим. Чөнки мин анда ял итмәдем. Э, майның 30-ы, 31-е Син китә идең. Авылга мине. Августның 30-ы кайтаралар. Өч ай буе авылда ятасың. Менә сиңа балалар лагере. Нәрсә генә әйтсәң дә, әйтмәсәң дә, Роберт, әйме, ләкин иң яхшы ял балалар өчен ул чынлап та авылда әби-бабай янында үткәргән җәйге вакыт. Шулай бит? Ну, анысы, юк, анысы шулай. Ләкин аның әнә эше булмасын анда, печәне булмасын монда, утыны булмасын. Юк, ничек инде, ул ансы бит инде аның теге эш терапиясе дип атыйлармы әле. Эш, эш эшләп әле берәүнең дә үлгәне юк дип әйтәләр. Ие, менә мин Син... моның белән килешәм. Юк, мин үзем дә авылга Син... әби-бабай янына кайта торган Син... идем. Печән дә керттек без. Син... Утын, ярган утынны да ташыдык, Син... идек, әйме. Чүбен дә утадык, суын да сипте. Иртәге сәгать. Бәрәңгесен дә күмдек. Әй, тукта, әй, син, син, тукта, тукта. Тукта, Гүзәл. Син Менә уйлап хәзер әйтәсең, әби- уйлап әйтәсең соң син аны эш терапиясе дип. Ул терапия сүзе эшкә туры киләме соң аны? Кит әле Юк, моннан. әйе, чамалы булса, әйе, дөрес. Юк, аның Син аның бәрәңге күп аның тукта, тукта. Бәрәңге күп торасың, беләсең, аның терапия. мәгънәсе башка. Сине әби бабаең янына кайтсаң, алар сине үлгәнче эшләтми бит инде барыбер. Шулай бит. Тукта, каян Әз-мәз белә- генә, әз-мәз Юк. генә. Бер ике төп бәрәңгегә өясең дә инде, алар сиңа ул арада тавыгын кыздырып куялар, әйме. Шуннан чыгып су сибәсең, карыйсың анда әбиең инде сиңа пәрәмәч Тукта, мин сиңа балалар психологиясен сөйлим. Аңлыйсың, эшлисе килми. Хәзер хәзер кайтсам эшлим мин аның барысын да. Черту матери. Тукта, минем минем хәзер кайтасы килми авылга. Ни өчен? Шушылардан куркытып куйгач. Мунча, мунчасы бар. Әйе, менә шул мунча өчен генә кайтасың да инде дигәндәй. Юк инде, юк, аның өчен генә түгел. Ой, менә хәзер Туган әгәр дә җирләрне күрәсе килә. Менә сиңа терапия. Әгәр дә беләсеңме, хәзер э, узган гомерне кайтарып булса, рәхәтләнеп әби-бабай янына кабат э, җәйге ялларга кайтыр идем. Бернинди лагерь турында да уйламас идем, бер нәрсә турында да уйламас идем. Менә әби-бабай янында алган тәрбия, әби-бабай тәрбиясе иң истә кала торганы, иң үтемлесе дип уйлыйм мин. Килешәм, килешәм синең белән. Тапшыруыбызны төгәлләп шуны әйтәсе килә, безнең депутатлар, Дәүләт Думасы, әйме, менә җәй турында сүз кергәч, җәйге вакытны кире кайтару турында канун проектын әзерлиләр икән. Ягъни, хәзер кичке сәгать 6-дан төнге 11-гә кадәр булган вакытны теге уңыш ничек дип әйтим соң инде файдалырак куллану өчен менә кабат җәйге вакытны кертү турында уйланалар икән. Әлегә бу тәкъдим формасын гына йөртә ди. Нинди карар кабул итерләр, монысы инде алга таба билгеле булыр. Шул, тәмам. Давлет думасы дидеңме син? Дәүләт. А, Дәүләт думасы. Мин Давлет думасы дип ишеттем. Дәүләт чыннар бар безнең. Дәүләт дәүләт шул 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 дәүләт чыннар. Дәүләт чыннар бар. Дәүләт чыннар бар. Карап тора миңа ул. Дәүләт чынысы. Менә шул шуның Бу яхшы мәгънәдә әйтелде. Үпкәләп торма анда миңа. Дәүләт чыннар, сәлам барчагызга да. Без үзең нинди без ягымлылар. Бу бу тапшыруда дәүләтшиннарга сәлам җибәрдек. Икенче Барча, барча Татарстан, Рәсәй күләмендә яшәүче Әйдә, әйдә, теге икенче тапшыруга менә, мәсәлән, Миначетдиновларга сәлам җибәрик. Әйе. Яисә мисал өчен анда Исламовларга. Әйе. Ярый, Роберт, әйдә, озын сүзнең кыскасы. Юк, кыска сүзнең озыны. Әйе. Гүзәл сау булыгыз барчагыз да. Әссәламегаләйкүм. Бу не, бу Киләсе бу озын очрашуларга сүзнең кадәр кыскасы. сау булыгыз, дуслар. Кыска сүзнең озыны.